Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Efirde bütün dünyaya sivil bir yaşayışı, halkımız turmuşuna hem yaşayışına bağışlangan Tatarlar tapşırığı. Bugünkü çıkarılışta Tatar romansını dünyaya tanıtkan Rüstem Yaxin. Bizning bütün il ko'lamidagi, hatta chet il ko'lamidagi kompozitorlarimizning birisi o. Tomskida tuğan tilini saklao problemaları. Benim oğlum bilen kızım bek tatarça söyleşe bilmirler hazır. Şuna göre men 3 ınıгымы менә монда җирдән Татарский центрга. Bulgarga veloestafeta. Bulgarga velosipedler bilen barabız. Allah verse исән соңына барып кайтырга ясыр инде. Иң мөһиме шул, кайфлар яхшы. Аның теле җырлап ачыла. Әти кеше белән баян ала, мин җырлыйм, бийим. Тапшыруыбыз ахырында тарихи кадр. Гыйлметдин бабай опера театрын оештырган елларда менә шушы эшнең үзәгендә булган. Аның үз стиле, татар музыка мәдәниятендә үз сүзе бар. Татар җәмәгатьчелеге бу көннәрдә милли классигыбыз композитор Рөстәм Яхинның 100 еллыгын билгеләп үтә. Ул яшьтән үк Татарстанның әйдәп баручы композиторларына әверелә. Дулкыннар, күңелем үзгәләнгән минутларда кебек җырлары өчен 1959 елда Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә лаек була. Рөстәм Яхин иҗатында романтизм стиле үзенчәлекләре татар милли моңы белән үрелә. Һәм бу аерым бер Яхин стилен барлыкка китерә. Аның романсларын хәзердә бик яратып башкаралар. Тулырак Эльвира Хөснетдинова сюжетында. Рөстәм Яхинның музыкасы татар йөрәгенә якын. Анда моң, миллилек тә, романтизм да бар. Ул иҗатка Европа традицияләрен кертеп җибәрә, заманча татар музыкасы тудыра. Аның белән аралашканыбыз бар, хәтта мин аның Алевтина Евгения Миркина белән безнең Горький исемендәге урамындагы радиода запись ясаганда, ул анда капитан Румянцев белән үзенең бер романсын язып ята иде. Мин әйтәм, Рөстәм Газиевич, мин дә сезнең бер романны язам дигәч, ул тыңлады. Мин анда әз генә мелизматика кергән, Георгий бик матур, ләкин мелизматика кертмәде. Миркин әйтә, ярар инде, калсын әле бу варианты ди. Рөстәм Газиевич бик матур бит ди. Икенче мәртәбә без аны ди, чиста классик формада язарбыз ди. Ул ярый калсын дип, менә мин аның үзе янында аның иң беренче романсын радиога язган идем. Рөстәм Яхин 400-дән артык музыкаль әсәр иҗат итә. Моңа өстәп Татарстан гимны авторы да ул. Романслары аерым игътибарга лаек. Аларны һәр җырчы бик теләп башкара. Быел композитор Рөстәм Яхинның тууына 100 ел. Безнең bütün il күләмендәге, hatta chet il күләмендәге композиторларыбызның берсе ул. Аны бер bütün төрки дөнья белә. Ondan sonra Европа тамашачылары да белә дип әйтәсем килә. Ул безнең горурлыгыбыз. Аның романсларына килгәндә, ул төпсез күл кебек. Гаҗәеп искиткеч чиста, саф шишмә суы белән сафланып тора торган иҗатның бер төре. Рөстәм Яхинның иҗаты ул безгә шәхсән миңа бик якын. Ул яраткан композиторларның берсе. Бик яратып башкарабыз. Әлбәттә, җитди композиторларның күп өлешенең әсәрләрен башкару бик җиңел түгел ул. Алдында уйнадым түгел. Әмма ул күңелгә үтеп килә торган. Рөстәм Яхин ул аның әсәрләре чисталыкка, матурлыкка, эчкерсезлеккә өйрәтә. Шуңа без аны бик яратып җырлыйбыз. Аның җырлары моңлы, татар мелизмнары кертелеп язылган җырлар. Халык та аның иҗаты белән күбрәк кызыксынса, күбрәк тыңласалар Яхин әсәрләрен, чөнки халыкны да ул үстерер иде.
Татар дәүләт филармониясенең Татарстанның атказанган артисты Владимир Васильев җитәкчелегендәге музыкаль әдәби лектория классик әсәрләрне киң тамашачыга җиткерү эше алып бара. Шундый ният белән еш кына Татарстан районнарында иңлиләр. Чит илләргә гастрольләргә дә чыкканнар. Бу юлы музыкаль әдәби лекторий композитор Рөстәм Яхин иҗатына тукталган. Ул да гастрольләргә еш йөргән, концертлар бирүче беренче татар пианисты була. Минем уйлавымча, бу бик зур эш, чөнки сәхнәдә без ишетәбез шул ук җырларны, сандугачны, Кәрим Әли урманнарга һәм башкаларны, менә сирәк җырлаган романслар читтә кала. Шуңа күрә аны белеп, аңлап, без сирәк җырлаган әсәрләрне дә бу концертларда башкарабыз. Хәзерге заманда гомумән академик классик музыкага халыкны җәлеп итү бик җиңелләрдән түгел, чөнки масс күләм шундый музыкалар төп урын алып тора инде. Радиоларда, телевидениеларда. Әмма халык аңлый менә бу шул сәнгать икән, һәм шундый югары дәрәҗәле. Композиторларыбызның әсәрләрен башкару инде шундый дәрәҗә. Рөстәм Яхин татар фортепиано осталыгы үсешенә көч куя. Профессиональ белеме булган беренче татар композиторы һәм концертлар бирүче пианист була. Аның әсәрләре хәзердә халык телендә. Илгир Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Томскида илнең төп проблемаларының берсе туган телләрне саклау буенча фикер алыштылар. Түгәрәк өстәл Томски татарларының өлкә татар мәдәнияте һәм мөхтәрияте инициативасы белән оештырылды. Анда милли диаспоралар, фән, мәгариф вәкилләре катнашты. Очрашуда безнең хезмәттәшләр дә булып кайтты. Туган телем ятып калган, синнән мин адашып. Юлчы кебек бүген чабам артыңнан саташып. Үтеп барган составларга бүген мин үреләм. Сүзлекләргә качан карап, сине бераз беләм. Бушка үткән көннәремне кире кайтара алмыйм. Мәхрүм булып синнән калган тынычлык таба алмыйм. Тик бер җаным бүген мине сабырлыкка анди. Язмышлардан узмыш юк дип мине үгетли. Мондай очрашуларга, җанлы фикер алышуларга халык сусаган инде. 2 сәгать дәвамында 50-гә якын кеше, яшь атаналар, татар телен өйрәнүчеләр, галимнәр һәм туган телнең торышына битараф булмаганнар үзләрен борчыган проблема хакында сөйләшә. Бүген без сөйләшергә тиеш, ничек безнең татар телен сакларга. Монда барысы да бергә үрелеп барды. Туган телләр турындагы төп законның маддәләре дә, рус телен камил белмәү сәбәпле комплекслар, практиклардан конструктив тәкъдимнәр һәм әлбәттә бөтен Себердә дан тоткан татар педтехникумның соңгы укучыларының теле белән саклану. Карлар ява, әйдә яусыннар. Кышның ямен күреп калсыннар. Аппак карның һәрбер бертеге безгә бәхет бирә шикелле. С научной точки зрения абсолютно точно. Роль семейного преподавания это абсолютно базисно. В армию пошел, там много татар, от Астрахани до Сибири. Вот как таким семьям быть, где человек тянется к изучению родного языка, а у него, в семье его не поддерживают в этом? Александр Сиражидинов катнаш рус-татар гаиләсендә туып үскән. Үзе татарча сөйләшмәсә дә, 3 баласын ана теленә өйрәтү буенча экспресс ысуллар эзли. Разрабатываются всякие разные методики. Вот я говорил на круглом столе о методике интерактивных чтений, чтобы детей приучить к чтению родных поэтов, чтобы приучить их, привить им интерес к культуре, к родной. 70 елларда улым белән кызымны балалар бакчасына йөрткәндә, тәрбиячеләр балаларга русча белмәер дип зарланалар иде Вәзирә Загыйд кызы. Хәзер кире хәл күзәтелә. Именно минем улым белән кызым бик татарча сөйләшә белмиләр хәзер. Шуңа күрә мин 3 оныгымы менә монда җөртәм татарский центрга. Әсания ханым күп еллар элек Томскида беренче булып балалар бакчасында тәрбия эшенә татар компонентын кертә башлаган иде. Мин детский садта эшләдем 40 елдан артык. Вот. Но, конечно, хотелось бы, чтобы балалар
зур үскәндә дә үзләренең телләрен онытмасыннар. Абатай урта мәктәбе өлкәдә факультатив рәвештә татар теле дәресләре алып барыла торган бердән-бер мәктәп. Директорның чыгышы өмет уята. В последнее время интерес к языку возрос. И уже у нас в деревне есть молодежь, которая с помощью интернет-ресурсов создает группы, блоги, определенные проекты по сохранению языка, по привлечению к изучению. Наше мнение, что язык все-таки мы сохраним, язык будет жить. И туган тел, һәр вакытта ярдәмең берлән синең. Томскидан Елена Сафиуллина, татарлар. Шатлыгым, кайгым минем. Бүген телләр чагыштырмача бик зур булмаган милләтләрнең телләре бик тиз кушылып бетә. Әмма татар халкы үлемсезлеккә, тарихи үлемсезлеккә лаеклы. Тарихи үлемсезлегенә аның тәэмин итү шуңа омтылу. Нәрсә дип аңлыйм үлемсезлекне? Нәрсә кирәк аның өчен? Татарча сөйләшүгенә түгел. Бүген бик зур хатабыз безнең. Менә татарча өйрәнәбез, татарча өйрәтәбез, әйдәтегендә өйрәтик, монда өйрәтик. Төп проблема безнең татар телен татарча сөйләшү түгел. Иң кайнар проблема татарчаны укыту, саклау. Менә шуны онытабыз бит. Һаман сибез лагыртыбыз. Менә татарча өйрәтәбез, тегендә өйрәтәбез, монда өйрәтәбез. Татарча укыту дигән фәннәргә. Телнең исән калуы өчен ул тел фән теле булырга тиеш. Ул дәүләт теле булырга тиеш. Сәясәт теле булырга тиеш. Икътисад булырга тиеш. Ул химия, физика, биология теле булырга тиеш. Халык белән идарә итү теле булырга тиеш. Менә шул чакта гына ул исән калды. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Булгарга велоэстафета. Булгарга велосипедлар белән барабыз. Алла берсе исән соңына барып кайтырга ясыр инде. Иң мөһиме шул, кәефләр яхшы. Аның теле җырлап ачыла. Әти кич белән баян ала, мин җырлыйм, биим. Тапшыруыбыз ахырында тарихи кадр. Гыйлметдин бабай опера театры оештырган елларда менә шушы эшнең үзәгендә булган. Болгар радиосы хезмәткәрләре оештыра торган велоэстафета һәр ел сайын көтеп алынган вакыйга. Быел ул 6нчы тапкыр уза. Чараның максаты сәламәт тормышны пропагандалау. Казан-Болгар маршруты буенча хәрәкәт итүчеләр 2 музыкаль тукталыш ясаячак. Соңгы тукталыш Болгарда. Катнашучыларны безнең төшерү төркеме Казан Кремле каршыннан узатты. Велоэстафета иртәнге сәгать 5-тә Муса Җәлил һәйкәленә чәчәкләр салу белән башланып китте. Аннан күмәк фото ясадылар һәм туган тел җырын башкардылар. Катнашучылар бер төркем артистлар, Болгар радиосы хезмәткәрләре, журналистлар. Булгарга велосипедлар белән барабыз. Алла берсе исән соңына барып кайтырга ясыр инде. Иң мөһиме шул, кәефләр яхшы. Яңа гасыр телерадио компаниясының башкарма директоры урынбасары Данил Гыйниятов бу эстафетада инде 5нче ел рәттән катнаша. Иң мөһиме яхшы кәеф, аралашу, табигатькә тагын бер якынаю, якын тирәне бераз карау. Без бит алайсам күбебез шәһәрдән яисә бик читкә чыкмыйбыз. Ниндер бер коридорда яшәгән кебек. Монда син бөтен табигатны, бөтен республиканы, әллә ничә районны күреп барасың, иген кырларын, басуларын, кырларда эш ничек бара, әйеме. Шуңа күрә ул үзенә күрә бер рухи азык та, рухи бер җиңеллек тә бирә. Әзермесез? Әзер! 1, 2, 3, ауга! Аллага тап сау булыгыз! К сожалению, в прошлом году не удалось. Мы готовили такой велопробег, посвященный столетию ТССР. Но, увы, ситуация была такая, что не до велопробегов. В этом году вся команда готова, привита. Там нас ждут. Вчера даже в Инстаграме прочитали, что люди приедут на это мероприятие из Дмитровграда. Поэтому для нас это
огромная поддержка, силы. Вот попытаемся до жары как-то. У нас еще 2 концерта запланировано в 2 населенных пунктах, поэтому мы планируем к 10 часам за 5 часов доехать до Камы. Алда 200 шақырым юл. Бірінші тукталыш Спас районының Күйік ауылында булачак, икенче тукталыш Никольская авыл җирлегендә. Бу салаларда артистлар чыгышы көтелә, уеннар һәм биюләр дә булачак. Болгар радиосы истәлекле бүләкләрен таратачак. Соңгы тукталыш Булгарда, биредәге мәдәни комплекста татар эстрадасы артистлары катнашында 18 сәгатьтә зур концерт программасы планлаштырылган. Концертка керү бушлай. Гүлия Садыкова, Татарлар, Казан. Алдағы сюжетібіз 4 айлық шағында оқ телевидение экраннарында балқыған Зәринә хақында. Аның анысы Екатеринбургтағы Йылдыз татар башқұрт халық ансамблінің жетекшісі Зөлфия Хамидуллина, әтисі баяншы Елнур Хамидуллин. Шуңа күрә дә Зәринәнең тілі жырлап ашыла. 4 яшында әрәкәйдә узучы Салават көпірі конкурсының лауреат дәрәҗәсенә ирешә. Бүген инде аңа 10 яшь, һәм ул берничә тапкыр Урал сандугачы конкурсының җиңүчесе була. Рус телле мөхиттә татар мәдәниятен һәм телен ничек саклап калып була? Алдагы сюжетны карыйк. Свердлов өлкәсендәге бер генә чарада Хамидуллиннар гаиләсеннән башка узмыйдыр. Ә сәхнәдән буш вакытлар ничек уза икән? Еще раз. Зәринәнең һәр минуты санаулы. Ул дәресләр хәзерләргә, спорт һәм бию белән шөгыльләнергә, ине-сеңелләрен карашырга да өлгерә. Рус шәһәрендә яшәп, татар телендә бик яхшы белә. Татар җырларын тыңлыйм. Әти кич белән баян ала, мин җырлыйм, биим. Кичкенәдән татар авылында туып, Татарстанда татар авылында туып үсеп, татар мәктәпләрендә, татарның яслеләрендә йөргәч, монда рус арасына килгәч тә инде татарча сөйләшү минем дәвам итә. Урысча бик сөйләшеп тә китеп булмый. Шуңа күрә иде дә гел татарча сөйләшү бар. По-татарски она знает. Она знает, она читает, у нее есть замечательные книжки, сборник Абдулла Тукая. Зәринә Свердлов өлкәсендә уза торган татар чараларында бик теләп һәм еш катнаша. Җирле халык аны таный һәм аның иҗаты белән кызыксынып тора. Ата-ана тәрбиясе табигый сәләт, тырышлык һәм үҗәтлек зур нәтиҗәләр бирә. Күп тә үтмәс, татар дөньясында Зәринә Хамидуллина дигән яңа йылдыз балкыр дип ышанабыз. Инсаф Абдулла, Альфия Габдушева, Татарлар, Свердлов өлкәсе. Ә хәзер сүзне Рөстәм Набиуллинга бирәбез. Тарихи кадрда ул безгә бүген ниләр әзерләгән? Алдагы язманы карап белербез. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Замандашларым, яшьтәшләрем белән хәтер яңартып алыйм әле. Бүген сүзем ТССРның халык шагыйре, РСФСРның Максим Горький исемендәге, ТССРның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премияләре лауреаты Сибгат ага Хаким турында. Казандагы кодабыз Мөхетдинов Гыйлметдин гаиләсе белән Сибгат абыйлар узак еллар күршеләр булып яшәделәр. Студент елларында мин Кода бабайларда яшәдем. Ул Пушкин урамындагы 3 катлы йорт. Элек бу урам Куйбышев исемендә иде. Уртак бәйрәмнәрме, туган көннәрдәме? Беренче катта яшәүче Кашаф абый хатыны Суфия апа белән, икенче каттан Мөршидә апа белән Сибгат абый, өченче катка Гыйлметдин бабайларга күтәреләләр иде. Кашаф абый 1934 елда Татарстан Язучылар союзының беренче идарәсе составындагы 9 кеше арасында ул анда секретарь. Гыйлметдин бабай опера театрын оештырган елларда менә шушы эшнең үзәгендә булган. 1941 елның 15 июнендә безнең сөекле политик җитәкчебез
Мөхетдинов иптәшкә опера театрындағы «Кайнар көннәр иштәлеге» дип Муса Жәлил автографы белән «Алтын шаш» китабын юкка гына бүләк итмәгәндер. Сибгат абый шигъриятның авыр йөген тартып баручы күренекле шагыйрь. Менә шундый җыялыларның очрашуы үзе бер сабак иде. Сөйләшү сүзләр җитәрлек, чөнки бу еллар җепшеклек еллары иде. Һәр шагыйрьнең ныграк аралашкан композиторлары була. Бу урында мин Заһид Али Хәбибуллинны искә төшерәм. Өйдә утырганда ишектә шалтырау, бар баштан каршымда Заһид абый тора. Мин Сибгат янына килгән идем ди. Мәдәм Заһид абый, алар бит икенче катта яши дидем дә. Ягымлы елмаю карашы белән миңа карады да икенче этажга төшеп китте. Гаиләләр бик тату аралашып яшиләр дигән идем бит. Мөршид апа бер кергәндә Заһид Казакстаннан бер казак моңын отып кайткан. Сибгат белән шуңа шигырь язырга тырышалар дип сөйләп бирде. Шактый еллардан соң Сибгат абый бу хәл турында «Үз тавышың белән» дигән китабында булай язган. Кайчакта бер дә көтелмәгәндә җыр шагыйрьнең каршына үзе омтыла. Шулай бер килүемдә Заһид Хәбибуллин казак моңына тартым кине эзләп азаплана иде. Казак даласы думбрасы белән Җамбул күз алдына килеп басты. Мин дә Җамбул кебек шигырьләрне сөйләп, тизеп китәш килде. Композиторның илһамы мине үз артыннан ияртте, көй артыннан сүзләр агылды. Әйдәгез бу урында казак дустыма җырының бер өлешен тыңлыйк әле. Безнең хәлгә килгәндә юлласлар, кызлар сездә кияүдә юлласлар, әйбәт егет кызлар. Казак дустыма җыры заманында бик популяр булды. Аны Сөләйман Юсупов та, Илһам Шакиров та башкарды. Инде бу җыр язылган тәлинкәләр чыкканнан соң Казакстаннан килеп укучы студентларга истәлек өчен бүләк тә итәләр. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, Сибгат ага Хакимнең әдәби ел йомакларында, шигърият бәйрәмнәрендә ялкынлы чыгышлары турында аерым сөйләү кирәк дип уйлыйм. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татарлар тапшыру һәр вакыт сезнең белән элемтәдә, бер генә шалтырату һәм хатта игътибарсыз калмый. Аралашып яшик. Сау булыгыз.